Яңа yıl eğlendirir şarın, kilip jiter buranlap, unutmuşa biz varın. Hey, selam dostlar, көңілде buran oyunu, niga deysiz mi? Nihayet bugün layıklı hitinin dekabr ayı jingişisi belgili bulaşaq. Күчле көрәштә кемнең җыры лайыклы хит дип табылыр. Моны сезнең лайклар хәл итә. Җиңүчене игълан итү мизгелен сез дә түземсезлек белән көтәсездер, ә? Әйдәгез әле, озакка сузмый гына тапшыруыбызны башлыйбыз. Дуслар, каршы алыгыз. Бездә бүген кунакта Алмаз Мирзаянов. Токта, яңа баштан ишеге турып тора әле. Менә, алып барышы өстөнрәк булырга тиеш. Мин алай күнекмәгән, конечно, сәлам. Сәлам, хәлләр. Әйбәт Аллага шөкер. Исән сау килеп җиттең? Аллага шөкер, әйбәт кенә. Менә бит, Алмаз. Мине булай муеныма авырта башлый бит. Минеке гел авыртты әле теге юлы. Мин ярый менә байтып күнеккән, менә байтып йөреп күнеккән шакыр. Әйдә ярар. Әйдә, Аллага алганнарны аңлау өчен әйбәт була алмый. Әйе, менә, әле кайчан мин Алмаздан бигрәк булырмын микән, ә? Бүген лайыклы хитта бары тик бездә, дуслар. Алмаз, нинди яңалыклар белән безгә килдең? Яңа костюм менә. Субханалла. Яңа сезонга 3 төрле яңа костюм тиктердек. Шушы яңалыгым беренчедән. Калганы бөтенесе искә алмас шул. Иске дип инде, бөтенләй иске дә түгел инде. 33 еллык. Instagram синең өчен нәрсә ул? Instagram минем өчен Реклама? Икенче дөнья. Юк, реклама үзеңне күрсәтү мөмкинлеге мәйдан. Шундый Менә бер шунда, мәйдан. менә кара әле, элек бит әти-әниләребез безнең зур альбомнар алганнар, анда фотографияларын ябыштырып барганнар. Менә мин дә әле бер көнне әтинең альбомын ачтым да, күп фотографиялар җитеп бетми, клей эзләре генә калган. Әйе. Шулай да менә безнең бит балаларыбызга рәхәт булачак киләчәктә. Алар рәхәтләнеп Instagramны ачалар. Һәм бөтен архив шунда кирип бара. Бу яхшыдыр димме бит? Саклана дигән сүз түгел бит. Бу сервер бер көнне бит бөтенләй юкка да чыгарга мөмкин. Һәм бөтен без җыйлап, шунда була саклана дигән фотографиялар юкка да чыгарга мөмкин. Шуңа күрә минем зур киңәшем бар. Алар ал фотографияларын я үзләрендә сакласыннар, жесткий дискка булса да куеп. Иң яхшысы барыбер дә распечатывать итеп, чыгарып сакларга кирәк. Безнең әйтсәм буламы? Шулай. Менә концертта да ул теманы кузгалтам. Безнең кичкенә вакытның Instagram шул безнең альбомнарда булган бит инде бара. Менә хәзер друзьядан удалить итеп аталар бит әле. Берәр сен оралышмый башлыйсың да, черный спискка тыгып куясың. Безнең вакытта черный спискка тыгу бигрәк оңайлы булган. Теге бергә төшкән фотографияны аласың да, кайчы белән ортадан гына кисеп атасың да теге баланы. Син бигрәк жестокий кеше якмыйсың инде. Комментарийлар ничек язылган? Бер булган аның комментарии артына, фотографияның артына истәлек өчен әниеңнән дип анда булган. Мотор итеп кырылатып язылган иде. Әбекәйдән килгән фотографиялар команда бар әле. Датасы, көне, айы, елы. Әтинең армия альбомы. Менә альбомы шуны әйтәсеңме? Шуны әйткәнем, әтинең альбомы. Шундый мотор итеп бархат белән ясалган, Совет армиясе гербы куелган, горурлык. Шулай. Әти силидри поездда барганда ди, шуны ди юл буе ди ясап барадыр ди. Шуннан да бик рәхәтләнеп аралашабыз, алга таба бер теләк инде менә. Бүтән җырчыларны борчый торган бер проблема тизрәк юлларыбыз ачылып шулай бит. Әйдә шуны син матурлап әйт әле, син хөрмәтле телевизор караучылар. Нинди генә вазгыять булуга карамастан, нинди генә хәлләргә юлыгуга карамастан, ул безгә юкка гына килмәгәнен аңларга кирәк. Димәк, безгә үз аңларыбызны әз генә булса да төзәтеп, нәрсәнедер аңлау өчен Аллаһ Тәгалә тарафыннан җибәрелгән бер сынау итеп кенә кабул итик тә, күзләребезне ныграк ачып тирә-ягыбызга карап, бар булганына канәгать булып, шатланып, куанып, менә шушы вазгыятькә кадәр рәхәттә яшәгән без икән, ичмасам шунсына кире кайтыйк әле дип бер уйлап, акылга килсәк, барсы да яхшы булыр дигән өметтә калабыз. Концертларда, тулы залларда, маскаларсыз рәхәт итеп, елмаеп, көлеп, инде Алла бирсә сабан туйларда да күрешергә насыйп булсын. Амин. Рәхмәт Алмаз. Безгә рәхмәт. Мин кирастатчым, миңа да уңайлырак все-таки. Хәзер клей дуслар, әйдәгез.
diye ketken edik ayrılıp. Tek nega sımı künüdüre Yaşı biz gül sağına Yalgışırga yazan iken Bäxete biz kitildi Үзеңдә бит онытмаган Әллә белмидисеңме Шәптән түгел Хәлләр икебезнең дә Сагынабыз, юксынабыз Тик сиздермибез генә Үткәннәрне искә алып Янабыз да көябез Тик нигә соң әйтә алмыйбыз Әле дә бит сөябез Шәптән түгел Хәлләр икебезнең дә Сагынабыз, юксынабыз Тик сиздермибез генә Үткәннәрне искә алып Янабыз да көябез Тик нигә соң әйтә алмыйбыз Әле дә бит сөябез Dostum, мен senin yerden kire gidi. Yürüyen kızım etrafına sıra buldum. Тәкъдим. İyi. Sen bir yürüyen kızın da yok idi әле. Biz yürüyene başladık. Aha. Hem Timir'in kızı vaktinde suasım kile. Кем тырышлыйсың? Sen bizimde şula yerdin bey. Ул итен әле кашан булган әйбер. Аны искә алмыйк. Нинди ярдәм? Күрешкәндә китәсең гел, ашыгам дигән булып. Үзең ничә мәртәбә карыйсың бит борылып. Күренә күзләреңнән үк Йөрәгеңнең ялкынна Хәлләремне сорашасың Әллә кемнәр аркылы Шәптән түгел Хәлләр икебезнең дә Сагынабыз, юксынабыз Тик сиздермибез генә Үткәннәрне искә алып Янабыз да көябез Тик нигә соң әйтә алмыйбыз Әле дә бит сөябез Шәптән түгел Хәлләр икебезнең дә Сагынабыз, юксынабыз Тик сиздермибез генә Үткәннәрне искә алып Янабыз да көябез Тик нигә соң әйтә алмыйбыз Әле дә бит сөябез Үткәннәрне искә алып Янабыз да көябез Тик нигә соң әйтә алмыйбыз Әле дә бит сөябез Шәптән түгел Adam balasına yara bulmay dep yuqqagına әйтмиләр, dostlar. Isse bulsa salqın kirek, suuq bulsa жылы kirek bizge. Әнә, Илгиз Хәсәншиндә җәйне сагынган. Юкка борчылма, Илгиз. Һәр фасылның үз матурлыгы бар, үз рәхәте. Сер итеп кенә әйтәм, җәйгә ни бары? 150 көн калып бара. Avulabızını bölüp ağa Suakı suunun suları Süzelemide ütüp gide Saf yaşlıkının yılları Nige yaşlık durmuy iken Bir urunida tuqtalıb Tuğan avulabız gibi Gün sayın maturlanıb Nige yaşlık durmuy iken Bir urunida tuqtalıb Tuğan avulabız gibi
сайын матурланып. Арт әреме шымыртылары шәшәң атамай житсә, яшаттағы матур күннәр мәңгегә кала истә. Нигә яшьлек тормый икән бер урында тукталып, туган авылыбыз кебек көн сайын матурланып. Нигә яшьлек тормый икән бер урында тукталып, туган авылыбыз кебек көн сайын матурланып. Ямлыда авыл кишеләре сандугачлы җәйләрдә, яшактагы гомерләр бит онытылмый бер көнгә дә. Нигә яшьлек тормый икән бер урында тукталып, туган авылыбыз кебек көн сайын матурланып. Нигә яшьлек тормый икән бер урында тукталып, туган авылыбыз кебек көн сайын матурланып. Нигә яшьлек тормый икән бер урында тукталып, туган авылыбыз кебек көн сайын матурланып. Нигә яшьлек тормый икән бер урында тукталып, туган авылыбыз кебек көн сайын матурланып. Туган авылыбыз кебек көн сайын матурланып, көн сайын матурланып. Гөлназ Гафурова үзенең уңганлыгы, осталыгы белән һәр даим шаккаттырып тора. Бу юлы җырчы Пилмән өмәсендә булган. Эштән кайткач, әти-әни янына хәл белергә дип кергән идем. Анда Пилмән өмәсенә эләктем. Бөтен органнар юкка чыкты ди Гөлназ. Файдалы ял булган бу Гөлназ. Сездә яңа ел табынына Пилмән ясау традициясе бармы, дуслар? Бездә бар. Mağlı
Безнең тутарышкы Альбина Кармышева дөньяның тәмен тоеп, рәхәтен күреп, ягъни бүгенге көн белән яшәргә кирәк ди. Кунакка чакыралар икән, барырга кирәк ди ул. Дуслар, Альбинаның фикере белән килешәсезме? Безгә дә Instagramга язып куйырсыз әле, яме? Сездән уңайлы җаваплар көтеп калабыз. Ә хәзер клип. Дорогие друзья, дорогие музыканты, мы набираем на международный кастинг самых талантливых, самых амбициозных и крутых ребят, с которыми мы будем гастролировать по всему миру. Ваша задача сегодня показать не просто свои музыкальные таланты, а также у вас будет уникальная возможность раскрыть новые грани своего мастерства. Желаем вам удачи и успеха. Без вашлыгас! Кемдер таба, кемдер югалта, синеке булган ул сиңа кайта. Йөзгән чакта тормыш елгасында ярлар бер-берсен очрата. Ишетәсеңме, ишетәсеңме, ишетәсеңме син әндәшәм. Ышкындырма бәхетеңне, җибәрмә, җибәрмә мәхәббәтеңне. Ишетәсеңме, ишетәсеңме, ишетәсеңме син әндәшәм. Ышкындырма бәхетеңне, җибәрмә, җибәрмә мәхәббәтеңне. Миллион сүзләрдә аз бит, аңлатырга минем хәләтне. Ничек әйтим, ничек белгертим, сулышыма синең кирәкне. А как вас зовут? Генри, можно просто Генри. А вы поете? Да, Сіз татарша жырлыйсызмы? конечно, Лар. Әйдә жырлыйк. Немного не в моем стиле. А вот так? Ишетәсеңме, ишетәсеңме, ишетәсеңме син әндәшәм. Ышкындырма бәхетеңне, җибәрмә, җибәрмә мәхәббәтеңне. Кемдер таба, кемдер югалта, синеке булган ул сиңа кайта. Йөзгән чакта тормыш елгасында ярлар бер-берсен очрата. Ишетәсеңме, ишетәсеңме, ишетәсеңме син әндәшәм. Ышкындырма бәхетеңне, җибәрмә, җибәрмә мәхәббәтеңне. Ишетәсеңме, ишетәсеңме, ишетәсеңме син әндәшәм. Ышкындырма бәхетеңне, җибәрмә, җибәрмә мәхәббәтеңне. Ышкындырма бәхетеңне, җибәрмә, җибәрмә мәхәббәтеңне. Лайыклы хит тапшыруының тагын бер кунагы дуслар, дөресрәге даими кунагы, талантлы җырчы Айнур Галләмов үзе. Hey, Айнур, сәлам брат дип тә дисәм, дөрес булыр инде синездә. Өченче тапкыр. Шулай бит. Өченче тапкыр. Ничек кәефләр? Кәефләр әйбәт, барысы да яхшы. Менә Казанга яңадан килеп җиттем, Ширмешәндә идем әле студиядә. Бирсен Ходай, бүгін инде син тагын да матуррак киенгәнсең, матур костюмнар алгансың.
Енді менә ничек синең гомәл яңалыклар? Нинди яңалыклар белән син безгә килдең? Яңалыклар дип көтеп алган урысча версиясы чыкты. Бер җырымның "Минем йолдызым" дип аталайды хәзер "Моя звезда" дигән җырны чыгардым менә шул студияда язып бетереп, менә Казанга килдем инде. Ишетергә кайдан була? Бөтен площадкаларда бар. Инде куелган. Куелган. Репертуарыңда яңа ел турында җырларың бармы? Менә тыңлап чыктым җырларыңны, ләкин яңа ел турында ишетмәдем. Юк, яңа елга бәйле юк. Менә Сабан туй, никах, менә шундый бәйрәмнәргә бар, ләкин яңа ел турында юк. Нишләп юк ул? Җитәрлек алар. Җитәрлек? Олай димәсем, киресенчә никах, туйлар, юбилейлар яисә Сабан туйлар турында җыр бик күп, менә яңа ел турында җырлар бераз әзрәк. Әйдәле син Киләчәктә язып. икенче елга, Алла бирсәйме, яңа ел турында бер матур дәрт. Теге моңсы түгел, ак карлар яуды безгә, тегеләй булай түгел ниме? Ә киресенчә шатланып, кәефләрне күтәрә торган иттереп бер хит җыр язып килерсең дә һәм мәйданга клип төшереп алып килерсең. Алга теләсә. Алла бирсә. Январьда менә минем кыш турында яңа җыр чыга, кыш турында, ләкин яңа ел турында түгел. Шул теге бураннар, салкын бураннар, буйлап Карлар, бару, мәхәббәт кагыладыр инде анда. Әлбәттә. Айнур, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сиңа безгә кунакка килгәнең өчен һәм әйдәле үзеңнән бик матур теләкләр әйтеп булсаң. Хөрмәтле дуслар, барыгызны да киләчәк яңа еллар белән котлыйсым килә. Киләчәктә яңа үзегезгә яңа максатлар куеп ирешергә язсын. Амин, амин, амин. Рәхмәт. Ә хәзер нәрсә? Яңа клип. Клип, дуслар, әйдәгез. Buluşam deyip kulun sızganlar yok, Küterirge baskış kuyganlar yok. Üzüm baram yollarını yarıp, Tuttap kalan koy vakıtları, Жеңіл түгел алға барулары, Жеңіл түгел туттап қалулары, Жеңіл түгел хыял тілеклеріне, Күңіліңе күмеп барулары, Жеңіл түгел мақсатқа ереші, Жеңіл түгел тіләми биреші, Тик шулайда үзем алға барам, Мин ышанам барыбер сынып калмам. Бар кешегә серләр ачып булмый, Яшерерлек серендә юк андый. Кемнәр ничек, нинди ысул белән күтәрелгән югарыга менгән, Җиңел түгел алга барулары, Җиңел түгел туктап калулары, Җиңел түгел хыял теләкләрне, Күңелгә күмеп барулары, Җиңел түгел максатка ирешү, Җиңел түгел теләми бирешү, Тик шулайда үзем алга барам, Мин ышанам барыбер сынып калмам. Тормышымнан алай зарланганы юк, Башкаларга кенелеп караганы юк. Булган бәхетемне читкә чәчмим, Барлыгыма риза булып яшим. Җиңел түгел алга барулар,
калулары жеңіл түгел хыял тілеклеріне көңіліңе күмеп барулары жеңіл түгел мақсатқа ерішу жеңіл түгел тіләми бірешу Şu ayda üzüm alğa baram Bir nişanam var bir sınıp almam İlk şu ayda üzüm alğa baram Bir nişanam var bir sınıp almam Bir nişanam var bir sınıp almam Dostlar, balalardan zirek zatlar var mı iken dünyada? Emine Ahmedjanov'nun fikirleu seletine şok kattım, sıklanıp koydum. Ул декабрьне тылсымлы ай дип саный. Кадерле кешеләрегезне ешрак кочаклагыз, ачуларны онытыгыз ди Әминә. Менә кемнән үрнәк алырга кирәк икән бит безгә, Әминәдән. Айгөл һәм Ришат Шәйхетдиновлар яңа елны өйдә гаилә белән каршы алырга җыена икән. Традиция буенча яңа ел табылына тәмле бәлеш һәм каз пешерергә исәп ди уңган хуҗабикә Айгөл Шәйхетдинова. Хәзер исә җырлы гаиләнең хушлашырга ашыкма җырына төшерелгән клибын карап үтик. Әйдәгез. Аннары бәлеш, аннары каз. Biz iki yarda Gönlür ağlardan Kula uğrilgenler Kuzler kuzge qalagan
икән биреп кулыңны, кара каршы басыйк та, онытма мәшәкатьләреңне, хушлашырга ашыгыма. Әйдә икән биреп кулыңны, кара каршы басыйк та, онытма мәшәкатьләреңне, хушлашырга ашыгыма. Yazmışlarda bir bizning yalvarışlar, his duygular hıyallarda, yürekteki sağışlar. Әйдә икән биреп кулыңны, кара каршы басыйк та, онытма мәшәкатьләреңне, хушлашырга ашыгыма. Canıtayım, yanımda sen var şakta. Әйдә икән биреп кулыңны, кара каршы басыйк та, онытма мәшәкатьләреңне, хушлашырга ашыгыма. Әйдә икән биреп кулыңны, кара каршы басыйк та, онытма мәшәкатьләреңне, хушлашырга ашыгыма. Онытма мәшәкатьләреңне, хушлашырга ашыгыма, хушлашырга ашыгыма. Чулпан Ахмаджановның бір кімдә білмей тұрған яшырын шағылын білдім, достар. Сыр итеп кенә әйтәм, сезгә дә сөйлим. Баксаң, Чулпан кибетләрдә йөргәндә матур күлмәкләр киеп карага ярата икән. Карап үтегезме? Матурландым, көязләндем, ясандым, шатлыгымнан очрашуга, яннарыңа ашкындым. Көттем, заргып беттем, нигә соң син килмәдең? Сине шундый алдакчы дип белмәдем, мин белмәдем. Көттем, заргып беттем, нигә соң син килмәдең? Сине шундый алдакчы дип белмәдем, мин белмәдем. Синең өчен ялган сөйләү тормый икән бернигә. Димәк инде сөйөксең салынган шундый көйгә. Инде хәзер кичер димә, яратам дип алдама. Мәхәббәт дигән хисләрдә йөрәк тик бер алдана. Hislәрне очырмыйлар җилләргә, сүзләрне уйнап түгел, кирәк уйлап сөйләргә. Ни чәчсәң шуны
dip xalıq bilib әйтә. Синең кебек алдакчылар ялгыз калалар хәтта. Инде хәзер кичер димә, яраттан дип алдама. Мәхәббәт дигән хисләрдә йөрәк тик бер алдана. Инде хәзер кичер димә, яраттан дип алдама. Мәхәббәт дигән хисләрдә йөрәк тик бер алдана. Йөрәк тик бер алдана. Яңа ел алдыннан Instagram берсеннән берсе мотор фотолар белән шотлап тула. Хит парадыбызда мәтрүшкәләр җыры белән катнашучы Лилия Вахитова да чыршы янында фотосессия ясаган. Дуслар, һәр кемнең урман сылу белән фотосы булырга тиеш дип саныйм. Төшмәгән булсагыз, әле соң түгел.
Яңа ел табынын Каздан башка күз алдына китереп була микән, дуслар? Татарстанның ат казанган артисты Гөлнара Тимирҗанова да яңа елга каз пешерәчәген әйтеп узды. Эченә алма тутырып әзерлим, телне йотарлык була ди җырчы. Гөлнара яңа елга планнары белән дә уртаклашып алды. 2021 елга планнар сәламәт булу диде. Бу урында амин диясе генә кала. Әле генә сез лайыклы хитның 10 клибын карап үттегез. Мин җиңүче исемен игълан итәргә әзер, дуслар. Игътибар белән тыңлыйбыз. Шулай итеп, лайыклы хитта Гөлнара Тимирҗанова һәм аның мәхәббәт ушаклары җыры декабрь аеның абсолют җиңүчесе булды, дуслар. Чын күңелдән Гөлнара ханымны котлыйбыз. Иҗади уңышлар теләп калабыз. Дуслар,
bu 2020 yılda layıklı hitta soңгы очрашуыбыз. Киләсе елда безне яңа катнашучылар, яңа клиплар көтә. Бездән аерылмагыз. Быел 31 декабрь кичендә барыгызны да яңа ел тылсымы тамашасын карарга чакырып калабыз. Анда мин дә булам. Якынлашып килүче яңа ел белән дуслар, сәламәт булыйк. Имин яшик. Бер-беребезне хөрмәт итеп, яратып яшик. Мәйдан каналын карарга онытмыйк. Иң изге теләкләр белән сезнең Илгәрәй. Рәхмәт. Пока-пока.